Бірінші проект менің «Минута слава» болғаны зор. Ол вақытта мен бірінші курста оқыдырым. Донланған Ренат деп газетте шығарғанлары. Шында менің оның үшін бик ұлы проект болды. Бик ұлы результат. Менің тұрмышта көп yollar ашылды. Мені тоны башлағаш бейрамлерге бүтін газетлер, бүтін телевидениялар түшірелері. Мен шында өзімні как кіші боларак уже ояқта басқан студент деп уже өзімні хис етем. Шул вақытта Габдельфат Сафин да ол вақытта келіп шықты топтылар. Потом көп жыршылар мені шақыралары. Мен өзіме потом өзім гүнә жетішмәгәш команда өзіме жидым. Шол команда білән енді. Әбит қайшандыр сен бит татар роботлары ойлап табып, өзің реклама ясап жүрейді, әйме? Әйе, аладырым сумкаға 2 бию татар робота и Кавказская матрица деген биюләр табып, izlәп, шуларды костюмлар тіктіріп, электроник белән шунда эшләп, лампочкалар костюмга, татар костюмына куеп, шулай кешене шаккатырга дип, әзрәк кешедән аерылырга дип, күбеүчеләр күп бит Казанда. Татар роботы бик Казанда бик востребованный булды. Оның өчен минең бүтән ниләргә, мәҗлесләргә, концертларга туры чакырдылар. Шуннан инде мин үземә реклама ясап бирдем. Костюмнарны сумкага саладырым, китәдерем рестораннарга, үземне шулай. Менә бию бар дип минең татар роботы, сез карасагыз акча алмыйм дип. Ошаса алырсыз, ошамаса юк. Шуннан мине ярар карыйлар. Ошап сразу мине телефонны язып уже чакыра башладылар. Үзем шолдырадым. Менә мәсәлән афиша күрәм, объявление. Кызган това дип укыйм. Дискотека, татар дискотекасы, телефон номеры. Шолтыратам да үзем. Мин билет алмыйм дип, мин биюче менә бию тәкъдим итәм дип шалтыратам. Шуннан мине ярар карарбыз дип миңа әйтәләр. Киләм шунда бием ошый рәхмәт итеп китәләр. Ринат, менә бу большой танцыга ничек килеп эләктең син? Мен кастинг, менә пирамидада кастинг үттем. Кастинг реклама буенча барды, интернет. Биючеләргә, бүтән танылган биючеләргә тараттылар интернетта. Шуннан biz 2 малай, Ринат Шаймарданов һәм мин, Ринат Хайруллин, бергә биедек инде. Әйттек, әйдә бергә барабыз. Үтсәк әйбәт була, үтмәсәк еще лучше дидек. Потому что анда информациядә проект буенча 3 ай биергә, 3 ай үземнең эшләрен ташлап, без бардык, сразу безне алдылар, без 2 Ринат дип, тем более безне уже беләләр. Меня уже тем более, беләләр, жюрида, знакомые люди, диделәр. Алина Бариева, во-первых, без аның белән бер проектта катнаштык Казанда. Олы проекты выигры $15 000 дигән мегазвезда Казань конкурсында булды. Шунда ол 2нче урын алды ул проектта, мин 3нче урын. Шуннан безне уже как дуэт итеп алдылар уже. Бүтән эшләрне ташладык, бүтән заказларны шалтыратып отменять иттек и сөйнеп уже катнаша башладык проектта. Проект, во-первых, оның багаж большой, опыт, в-третьих, реклама для себя, в-четвертых, уже как бы поднятие статуса. Статусны күтәрде, безне уже Минихановта булдык, бүтәнсе галстуклар киеп келдек, анда поздравлять иттеләр, приз 3 миллионны безгә сертификатын тапшырдылар. Потом мэр сразу yola чакырды үзенә ратушына. Онда банкет эшләде безне. Теге оркестрга буеп, теге интеллигенция города Казани дип. Мэр әйтте, мин ни белән сөйләште, прямо шалтыратты безнең алдында режиссерга. Режиссер әйтте, "Я куябыз" диде. Но на закрытие только. На открытие как гости, а на закрытие будем как участники универсиады. Аны әле дә сөйлиләр. Башта интернетны тутырдылар. Казан сатып алган универсиадага дип. Миниханов чакырган безне, поздравить итәргә, очрашуга бардык. Ул үзе әйтте.
Без сезгә булышмадык дип, Мәскәүнең бөтен җирләрне алып булмый. Шуннан сез үзегез җиңдегез, сез үзегез көчле итеп күрсәттегез. Мәскәүдә татарлар тагын бер тапкыр без татарлар дип әйтеп, без универсиада дип көчле итеп күрсәттегез дип, шуңа рәхмәт диде сезгә. Тагын күп уңышлар теләде. Ягъни бернинди хөкүмәт, правительство булышмады сезгә алай дип. Булыш Җиңәргә. андый ни булмады. Чөнки без үзебез по факту дигән сүз җиңдек. Беренче турны без просто карадык, оценили, сравнили, уже белдек, без уверенно барадырык. Алдан ук үзебезне ныклы итеп күрсәттек, көчле итеп. Шуннан без уже калган турларда уже уверенно. Жюрида безгә уже әйбәт итеп карыйлар. Без Папиашвили дигән жюрида хореограф утырадыр, ул безне яратты, ул безгә сразу надежда бирәдер. Без шуңа итеп җиңәчәк без дип бардык һәм җиңдек. Киемнәрне һәм ел чыгымнарын кем капладыңыз? Ана администрация безнең Казанның администрациясе, Министерство культуры, Министерство спорта, Министерство по делам молодежи безгә булыштылар. Юлны 3 вагон безгә тактылар поезда. Киемнәрне безне шулар түләде. Ашамлыклар и йоклар урыны Мәскәүдә. Гостиницада и база отдыха. Не только зрители, но и телесъемщик, звукорежиссерлар, организаторлар, бөтенесе безне нитәләре поддерживали. Ничә яшьтә хәзер? Меня уже 29 яшь. 29. Я. Субханаллах. Яшь барган сайын бию авыраймы? Да. Но проект булганда мин травма алдым аякның. Менә проектта танцы, большие танцы да Мәскәүдә биегәндә неудачное приземление, акробатический трюк. Аякка бик нагрузка булды. Но врач запретил мне танцевать. Но биюне бию бетерергә кирәк. 2 бию бар ялда. Бөтенесе переживать башладылар. Мен әйттем, мен до конца не переживайте. До конца мин бием, чөнки минең сольные куски, сольные выступления анда шул биюдә булды. Шуларны эшләп бетереп, бер аякта дип сиздермәенчә ансын. Бию бетереп, эшләп бетереп, не булды. Мне спасибо сказали, поблагодарила Алина Бариева. Әле пока авырту бетте, но төзелә бетмәде. Менә бу бәйрәмнәр беткәч санаторийга ятам. Бер-ике атнага ниләрне аяк авырту ял итеп, шул 3 айдан соң ябыктым. Хәлләр бетте. Әзрәк организмны рәткә китерергә кирәк. Гаиләгә менә хәзер мин уже будущий отец, бала көтәбез. Августта Алла бирсә кыз була. Менә шулай көтеп инде потом тырышып аны аякка бастырырга дип уже уйлар уже бар.